Hayırlı ertə Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Qozan волонтерлары «Мы вместе» деп исемләнгән марафонга кушыла ала. 4 һәм 5 декабрьдә Россиядә волонтер көненә багышланган «Мы вместе» чарасы онлайн форматта узачак. 2 көн дәвамында катнашучыларны мәгариф, мәдәни масса күләм һәм күргәзмә программасы көтә. Шулай ук марафон кысаларында ел волонтеры 2020 премиясе дә тапшырылачак. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгында бөтен Россия конкурсында җиңеп чыккан талантлы мөгаллимнәрне бүләкләделәр. Җиңүчеләр белән министр Илсур Хадиуллин очрашты. Укытучыларга мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырды. Макет марсианской базы, который ребята разработали, чтобы можно было строить под поверхностью Марса. Анна Григорьева менә шундый гади үрнәкләр, макетлар, уеннар, китаплар аша балаларны белем дөньясына алып керә. Менә 6 ел инде ул галәм разведчиклары отрядын җитәкли. Кичкенә эзләнүчеләр йолдызларны, яңа технологияләрне, эш-ди үрнәген, галәмгә очыш үзенчәлекләрен үзләштерәләр. У нас отряд поделен на такие микрогруппы, называются экипажи. И вот в этих экипажах ребята как бы совершают такой виртуальный полет по вселенной знаний. Осваивают различные специальности, которые связаны с космосом. Отрядның төп байлыгы 2017 елда халыкара галәм станциясендә булып кайткан әлем. Анна Григорьева балаларга истәмә белем бирү педагогларының йөрәгемне балаларга бирәм дигән бөтен Россия конкурсында абсолют җиңүче булып танылды. Конкурсның финалы Санкт-Петербургта узды. Я, наверное, не делала ничего специального, то есть просто говорила с ними, да, рассказывала о том, что я люблю, что мне нравится. И, как известно, хороший пример, он заразителен. Мөгаллимнәрнең бөтен Россия конкурсы җиңүчеләре белән Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин очрашты. Җиңүчеләрне мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Нәтиҗәле хезмәтләрен билгеләп бетте. 2 елга бу конкурс безнең республикада булачак, Казанда. Чөнки шушы йөрәгемне балаларга бирәм дигән конкурста җиңеп Россия күләмендә мен җиңүче булып, абсолют җиңүче булып кайткан Григорьева Анна Игоревна ул безнең республикабызга шушындый бүләк алып кайтты беренчедән, икенчедән бөтен Россиядән килгән һәрбер катнашучы безнең республикабызда Казанда үзләренең мөмкинлекләрен күрсәтергә тиеш булалар. Без моңа бик шатбыз. Татарстаннан барлыгы 7 мөгаллим зур казанышлар өчен конкурста призлы урыннарны яулады. Фәнис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Роспотребнадзор федераль хезмәте коронавирус инфекциясе шартларында мәктәпләр һәм балалар бакчалары эшчәнлеге буенча санитар кагыйдәләрне 2022 елга кадәр озайтырга планлаштыра. Роспотребнадзор июльдә коронавирус шартларында белем бирү оешмаларының һәм балалар өчен социаль инфраструктура объектларының эшен оештыру буенча карар әзерләгән иде. Кагыйдәләр буенча төрле төркемнәр белән масса күләм чаралар уздыру. Шулай ук башка оешмалардан кешеләр чакырып масса күләм чаралар уздыру тыела. Гомуми белем бирү оешмаларының эшчәнлеге балаларның элемтәсен киметүне күздә тотып төзелгән расписание буенча эшләргә. Һәр сыйныфның аерым бүлмәсе булырга тиеш. Казанның Бауман урамында яңа елга әзерлек башланды. Анда ут аркалары урнаштырыла. Башкаланың төп җәяүлеләр урамы узган елда да шундый иллюстрация белән бизәлгән иде. Аны Италия декораторлары урнаштырды. Әшаллыда яңа ел чыршылары урнаштыра башладылар. Быел 6 бәйрәм мәйданчыгы җиһазландырылачак. Шәһәрнең төп чыршысы Азатлык мәйданында үз традицион урынын алачак. Биредә каркас монтажланган, аны чыршы ботаклары белән тулыландыралар. Хәзер чыршыларны бизәү эшләре бара, мәйданчыклар бәйрәм персонажлары фигуралары белән бизәлә. Шугалыклар ясыйлар. 27 һәм 28 ноябрьдә Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры «Мио, минем Мио» спектакле премьерасын тәкъдим итте. Спектакль Астрид Линдгренның шул исемдәге балалар повесте нигезендә эшләнгән. Бу хакта алдагы язмада. Тормышка гашыйк, пешкән чия төсе кебек матур. Бу сүзләр төп герой Мионың исеменең тәрҗемәсе. Юкка гына мондый исемне йөртмидер, чөнки ятим үскән егет еллар буе эзләгән әтисе белән очраша. Премьера ул зур сынау һәм ул артистлар өчен генә түгел, беренче чиратта җитәкчелек өчен дә, бигрәк тә чакырылган режиссерлар килгәндә. Иң мөһиме тамашачы килсен иде, чөнки без алар өчен эшлибез, бигрәк тә яшь буын өчен.
Бу 33-нче театр сезоны башыннан 3-нче премьера. Спектакльне Санкт-Петербургтан чакырылган иҗади төркем әзерли. Премьераның режиссеры, театр һәм кино актрисасы, театр режиссеры, тәнкыйтьче Екатерина Гороховская. Первый раз работаю в театре Кореева по приглашению. Бу театрда беренче спектакль куюым. Мин күптән үзенчәлекле тылсымлы әкият куярга теләдем. Монда труппаның һәм минем теләгебез туры килде. Кабат бу театрда яңа спектакльләр куяр идем. Актерлар белән бик җылы мөнәсәбәттә. Алар көчле профессионаллар. Әйдәгез бер-беребезгә игътибарлы булыйк, бер-беребезне яратыйк һәм безнең спектаклебездә менә шушы мәхәббәт турында, балаларга булган мәхәббәт турында булачак дип, менә шулай өндәде ул безгә. Һәр көнне безгә шуны исебезгә төшереп торды. Танылган әкиятче үз әсәрендә, яратуда, мәхәббәттә һичшиксез барлык кешеләрдән мохтаҗ, дөньяны иң авыр минутында да саклап калучы хис икәнен тагын бер кат исбатлый. Спектакльдә дә патша үзенең улына якын итеп «Мио, минем Мио» дип кабатлый. Алия Галиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы. Россия 1 каналыннан аерылмагыз. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.